Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin için maxsus әзерләнгән Ярдәм Milli İslam Xeyri Fonduның игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видео журналыбызны тәкъдим итәбез. Ярдәм үзәгендә үткән курслар хакында һәм башка яңалыклар турында алдагы берничә минутта. Хәр хәрефенә кадәр укып чыгу. Әлеге барчабызга билгеле гыйбарә Braille хәрефләре белән бастырылган китапларга аеруча килешә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Ярдәм фонды хезмәткәрләре белән берлектә узган пресс-конференцияда нокталы рельефлы мөхер үзенчәлекләре, күз күременнән мәхрүм мөселманнар өчен Коръән зарулыгы хакында сөйләштеләр. Хезмәткәрләр фондның вице-президенты Мәликә ханым Гыйльметдинова җитәкчелегендә каләм ияләренә ярдәмдә узган акция хакында сөйләделәр. Сүз уңаеннан күз күреме булмаганны Коръән белән бүләкләп, аны бәхетле дип исемләнгән әлеге чара узган елның декабрь аенда старт алган иде. Аның кысаларында Коръәннең барлыгы 180 комплекты тупланды. Шуның һәрберсе үзе 6 томнан гыйбарәт. Акциягә килеп кушылган изге күңелле дин кардәшләребез шулай дистәләгән кардәшен изге китап белән сөендерде. Теләк белдерүчеләр саны көннән-көн арта барганга, мәрхәмәтле эш бүген дә дәвам итә. Катнашырга теләге булганнар аның хакында тулырак Ярдәм фонды сайтында таныша ала. Казанның Галиев мәчетендә Татарстанның төзәтү колонияләрендә беркетелгән имамнарның эшләренә нәтиҗә ясалды. Аллах йортында узган чарада Татарстан Республикасы буенча Россиянең җәза бирү хезмәте федераль идарәсенең җитәкче ярдәмчесе Рафаил Дәүлиев, тернәкләнү һәм җайлашу үзәге җитәкчесе Азат Гайнетдиновка рәхмәт сүзләре юлланды. Республика колонияләрендә агарту эшләре алып барган имамнарга һәм аларның җитәкчеләренә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин рәхмәт хатлары тапшырды. Социаль мәсьәләләр буенча мөфти киңәшчесе шәхсән үзе дә бу изге юлда күп тырышлык куйган имамнар эшчәнлеге кураторы Илдар хәзрәт Баязитов Татарстан Республикасы мөселманнар диния нәзарәтенең истәлекле медале белән бүләкләнде. Ярдәм фондында элекеге хөкем ителгәннәрне тернәкләндерү һәм җайлашу үзәге белән берлектә оештырган акция дәвам итә. Аның төп максаты төрле сәбәпләр нәтиҗәсендә ирегеннән мәхрүм булган кардәшләребезгә кием салым белән ярдәм итү. Һәр ай үзәк хезмәткәрләре мәчетебезгә акция кысаларында аз тәэмин ителгәннәргә, мохтаҗларга бүләк ителгән кием артыннан килә. Алар гадәтенчә Лаеш районында урнашкан Юлчы мәчетендә таратыла. Планета ис ая киемнәре кибетләре шелтәре җитәкчелеге Казанда чираттагы акция белән сөендерде. Ул Ярдәм фонды үзәгендә тернәкләнү курслары үткән тыңлаучылар өчен оештырылды. Акция Казанның Җиләк-җимеш бистәсендә урнашкан кибеттә үтте. Традиция буенча тернәкләнүчеләр Ярдәм фондының Коръән өйрәнү буенча күз күременнән мәхрүм булган шәкертләре, фондның сәламәтлекләре какшаган хезмәткәрләре күңелгә яткан товар иясе була алдылар. Мәрхәмәтле йөрәкле кибет хуҗалары барлык кунакларны тәмле пылау һәм тәм-том белән дә сыйлады. Мәчеткә безнең бик зур рәхмәт. Уйламаганда мен уйлаганым да юк булай булыр дип. Кибеткә алып килеп, тоже киемнәр, аларга акчалар, безгә әйберләр алабыз, акчалар белән ярдәм итәләр. Бу кибеттәге эшләүчеләргә дә рәхмәт. Безне ашатып, ишертеп, кунак итеп, шулай итеп җибәрәләр инде менә. Русь азык-төлек фонды X5 Retail Group компаниясе Ярдәм фондының тиешле ярдәме белән Казанда яхшылык кәрҗине акциясын үткәрде. Азык-төлек җыелмасын алучылар арасында күз күреме, ишетү сәләте буенча сәламәтлекләре какшаган Юдино бистәсе инвалидлар җәмгыяте вәкилләре бар иде. Ярдәм фонды инде берничә ел мәрхәмәтеннән калдырмаган. Һәр игътибарга рәхмәтле булганнар әлеге акцияны сөенеп каршы алды. Ярдәм фондының зур проектлары тернәкләндерү үзәге белән якыннан март аенда Ульян һәм Самара шәһәрләренең алдынгы эшмәкәрләре һәм иҗтимагый белгечләре танышты. Үз җирлекләрендә элекеге хөкем итүчеләр белән күләмле эш алып барга ниятләгән әлеге командалар Ярдәм фондында башкарылган киң күләмле эшкә таң калды.
Ярдәм хәйрия фондының тернәкләндерү үзәге Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя билгеләү идарәсе профстандарт уку үзәге курслары тыңлаучыларына үрнәк булды. Сәламәтлекләре шикле кешеләрнең көн күрешендә уңай мөхит тудыру исемен алган әлеге курсларга Россиянең 6 төбәгеннән килделәр. Шулай ук араларында Татарстаннан да вәкилләр бар. Biz birga Апарель төбәк ара инвалидлар ассоциациясе 2007 елдан Россия шәһәрләренең социаль оешмаларында шул исем астында хәйрия акцияләр оештыра. Агымдагы елда аның катнашучылары Казанга килде. Бу Россиянең 9 төбәгеннән 20дән артык инвалид. Дәрвишләр бистәсе һәм Арчада урнашкан әлеге йорт бинасы эчендә һәркем үзеннән күңел җылысы бүләк итәргә тырышты. 27-31 март аралыгында катнашучыларга туру һәм ашау урыны буенча ярдәмен Ярдәм фонды тәкъдим итте. Бу көннәрдә Ярдәм милли ислами хәйри фонды тернәкләндерү үзәгенә Төркия Казандагы генераль консулы Әхмәт Садыйк Даган килеп карап китте. Яңа генконсул фондының төрле юнәлештәге эшчәнлеге белән зур кызыксыну илә танышты. Экскурсия барышында генконсул Ярдәм үзәгендә тернәкләнү курслары узган күрмәүчеләр белән танышты. Әхмәт Садыйк Даган әлеге үзәккә мөмкин булганда булышырга теләве хакында әйтте. Мы, как генеральный консул Турции, всегда будем стараться по мере возможности поддерживать данный центр. Гадәти ярдәм тернәкләндерү үзәгендә бер-беребезне яклыйк дип атлалган курслар узды. Аңа арабага утырып йөрүчеләр, терәккә таянып атлаучылар, ДЦП авыручы кешеләр җыелды. Әлеге проект Татарстан һәм Россия Федерациясенең төрле төбәкләреннән яшәүчеләр өчен оештырыла. Бу курсларга төрле мастер-класслар, тренинглар, мәдәни һәм спорт чаралары, экскурсиялар, хавсавада йөреп кайтулар оештырылды. Бу сәбәптән алар үзләрен җәмгыятьтә кирәкле итеп хис итә башлыйлар. Лениногорстан килгән Әскәр Гыймаев бу курсларда аксакал. Ул башкалардан өлкәнрәк һәм 2 атна ярдәмдә бик тиз үтә дип зарлана. Күбрәк көннәр булуын тели. Мен монда инде 2нче мәртәбә килдем. Беренчесендә үзебезнең тирәкчеләр бар, бисендә яшьләр белән бигрәк тә күңелле булды миңа яшьләр белән теге. Әле яшәреп кайткан сыман була менә хәзер. Шахмат шашкыны күбәйттеләр бу юлы, менә яхшы теге безнең аңлартыру буенча бик яхшы булды бу. Бу әйбәт мәсьәлә менә. Психологлар ниләр барсы да ошады менә монда персонал шундый яхшы. Безне идәдә бу хәтле карамыйлардыр инде кем әйтмешли. Шул хәтле килеп керүгә шулай каршы алдылар. Киткәндә дә шулай яхшылап узаттылар. Менә әле кичә алып бардылар спонсорлар безне киендереп чыгардылар кибеттә. Бик зур рәхмәт аларга. Алга таба да шундый яхшы иттереп кенә аларга Алла ярдәме белән эшләргә язсын инде. Хәзер кайткач та икенчесенә килергә дип менә шулай уйлап үзе хәзердән уйлыйм инде икенчесенә тагын килеп булса каршы алырсалар яхшы булыр иде дип нитәм инде. Алла бирсә килербез инде, ничек тә тырышырбыз ансына да. Бик зур рәхмәт инде мондагы персоналга. Барсына да бик зур рәхмәт. Руслан Кашапов Казан шәһәреннән килеп, ярдәм бинасында җан тынычлыгын тапты. Ул монда инде 2нче тапкыр килә. Киләчәк августта узачак курсларга тагын килергә теләк белдерде. Аллаға шүкір, менә Аллах рәхмәте белән монда ярдәмгә 2нче тапкыр килдем. Шушы бер-беребезгә булышыйк дип, Аллаға шүкір, шушы акциядә катнаштым. Аллаға шүкір, шушы бик ошады ярдәмдә. Монда Аллаға шүкір, шундый күңелле кешеләр, укытучыларын кемне күрә идем, алардан бераз сораулар биреп, алар миңа җавап бирәләр иде. Аллаға шүкір, субханалла. Менә инде күңелле шушы ярдәмдә тиләшек кешеләр күңелле итеп булсын, шулай итеп эшләүчеләргә саулык, сәламәтлек белән шушы кеше күп итеп килсен. Көрән укыгач күңелем тынычлана, Аллаға шүкір. Ярдәм как раз инде ул булышу үзебезгә, Аллаға шүкір, булышабыз, ярдәм итәбез. Һәм шулай итеп ярдәмдә киләчәк вакытта да шулай итеп эшләре уңышлы булсын һәм шушы файда итеп, саулык, сәламәтлек белән кеше итеп, игә итеп, саулык, сәламәтлек белән кайтсын. Ахыргы көннәрендә инвалидлар ярдәм фонды җитәкчеләренә рәхмәтләрен белдерделәр
һәм шатлы, тулы хисләр белән иләренә юнәлделәр. Балалар белән общение, бөтен ниләр белән Алланың рәхмәте яусын. Яңадан килергә безгә насип булса иде, тагы чакырсагыз иде безне шулай иттереп. Я Рабби бер Ходаем. Исән сау булсак. Аллаһ Тәала насип итсә. Менә шулай. Бик зур рәхмәт бар сишендә. Алланың рәхмәтләре яусын. Теләгән теләкләрегезгә ирешеп, шатланып, куанып яшәргә насип итсен. Балаларыгызның игелеген, изгелеген күреп, хәвеф-хәтәрсез яшәргә насип итсен. Самигаланный. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән бай иштәлекле видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә, ә без сезнең белән сау булашабыз һәм бәхет телибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле мусламан дин кардәшләрем. 18 мартта кояш бату белән безнең өчен кадерле айларның берсе булган Раҗаб айы башланып китте. Раҗаб сүзе тәрҗиб сүзеннән алынган. Хөрмәтләү, табыну дигәнне аңлата. Аллаһ Тәала бу айны хөрмәтләп, ураза тотучының һәм үзенә дуа кылучының гөнаһларын кичерә. Аны югары дәрәҗәләргә ирештерә. Раҗаб айында кылган изге гамәл гыйбадәтләребез өчен Аллаһ Раббыбыз савапларны арттырып бирәчәк. Бу айда садакалар бирү, факирләрне, мискиннәрне шатландыру, вакытында укылмаган намазларны каза кылу, Ихлас сүрәсен ешрак уку күркәм гадәт. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Раҗаб айын каршы алганда булай дип дуа кылган: Аллаһумма барик лана фи Раҗаб ва Шаъбан ва баллигна Рамадан. Я Аллаһ, Раҗаб һәм Шаъбан айларны безнең өчен мубарак кыл һәм безне Рамадан айына ирештер. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Раҗаб айының беренче җомгасына каршы кичтә уяу булырга киңәш иткән. Фәрештәләр аны Рагаиб кичәсе дип атаган. Сөйкле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: 5 кичәдә Аллаһ Тәала үз кулларының үтенечләрен кабул кылыр. Рагаиб, Бараат, җомга кичәләре, ураза һәм Курбан гаетенә каршы кичәләр. Рагаиб кичәсе сөйкле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әтисе Габдулла белән әнисе Әминәнең никахлашкан көне. Раҗаб айы тагын бер мубарак кичә белән бизәкләнгән. Ул Ми'раҗ кичәсе. Раҗаб айының 26 көненнән 27-сенә каршы кичтә була торган кичә. Ми'раҗ күккә ашу дигән мәгънәне аңлата. Һәм бу кичә пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалату вассалам тормышында улуг муҗиза булып санала. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәт, җәһәннәм галәмәтләрен күрә. Аллаһ Тәала белән сөйләшү бәхетенә ирешә. Аллаһ Тәала шушы кичәдә пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламга 3 бүләк тапшыра. Беренчесе 5 вакыт намаз фарыз кылына. Икенчесе Әл-Бакара сүрәсенең ахыргы 2 аятлары бирелә. Üçüncüsü, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ga kıyamet gününde ümmetin şefaat yaklav hukuku birilä. Allah subhanahu wa ta'ala bizge barımızga da şuşa izgi aylarını izgilikler işlep, matur itip, şatlık bilen, hayırlı ameller kılıp uzdurga nasip kılsaydı.